Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Раз. 23 февраль – Ватанны саклаучылар көне. Такие мероприятия проводятся каждый год. Руководитель Сергей Семенович. Бөркетләр уены бер мәйданчыкта иң кыю һәм чыдам кешеләрне җыйды. Чтобы направить молодую энергию, талантливых ребят и дать им площадку, платформу для реализации их идей. Калабызда беренче яшьләр фестивале узды. Иртәгә Ватанны саклаучылар көне. 23 февральне рәсми рәвештә беренче тапкыр Кызыл армия һәм флоты көне буларак моннан 100 ел элек 1922 елдан билгели башлыйлар. 1949 елдан бәйрәмнең рәсми исеме Совет армиясе һәм хәрби диңгез флоты көне итеп үзгәртелә. Я являюсь защитником Отечества, своей страны, своего государства. Я с самого детства мечтал стать военным. С 4 класса мечтал, потому что у меня семья военных, у меня отец прослужил 26 лет. У меня и дочь тоже старается, тоже поддерживает, и жена у меня военнослужащая. Так что у нас это в крови. Ватанны саклаучылар көне кыюлык, намус һәм батырлык көне. Моны запастагы подполковник Владимир Зайцев тараслый. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан ул безнең телекомпаниягә кунакка килде һәм ир-егетләребезне котлады. Я поздравляю с праздником, желаю всего крепкого здоровья, всего самого наилучшего и самого главного это мирного неба над головой. Луч телекомпаниясендә бүгенге көндә 17 ир-егет хезмәт куя. Алар тапшыруларны төшерүче, җыючы, эфирга чыгаручы егетләр, корреспондентларны тиз генә төшерү нукталарына илтеп куючы машина йөртүчеләр, сакчылар. 23 февраль көнне традиция буенча телекомпания сылулары асыл ир-атларны котларга бер урынга җыелды. Ватанны саклаучылар көнне уңайыннан мин газиз ир-атларыбызны, үзебезнең саклаучыларыбызны, яклаучыларыбызны чын күңелдән котлыйм. Иң мөһиме сәламәтлек, сәламәт булыгыз, көчле рухлы булыгыз, иманлы булыгыз. Барлык хезмәттәшләрне, әтиләрне, абыйларны, бабайларны шушы ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, бәхет, иң мөһиме сәламәтлек. Хәрби кунак егетләр арасында уеннар да үткәрде. Шын ир-егетләр аптырап калмады. Мылтык та тотты, энә дә саплады. Раз. Бүген Әлмәт районының 396 егете армия сафларында хезмәт итә. Бу бәйрәм беренче чиратта ил сагында торучы шул егетләрнең бәйрәме. Бу теләкләргә мин дә кушылам. Илебез күге тыныч булсын, сугыш афәтләре күргә язмасын. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле ир-атларыбыз. Алсу Амирова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илебез хәрби кешеләрендә ватан каршындагы бурычны үтәү Россия Конституциясе тарафыннан гамәлгә куелган бурыч. Шулай да бүген җәмгыятьтә бу фикерне яклаучылар да, каршы килүчеләр дә бар. Әлмәт хатын-кызлар советы оештырган чара шуны күрсәтә. Ул һөнәри көллият базасында узды. Киләчәктә илебезне сакларга тиешле ир-егетләр Телемост аша Санкт-Петербург, Сызрань кебек шәһәрләрдәге хәрби уку йортлары вәкилләре белән аралашып, үз сорауларын бирә алды. 23 февраль инде ул көчле рухлылык, намуслылык, батырлык үрнәге булган ир-егетләрнең шундый олы тантанасы, зур бәйрәме. Шул уңайдан инде без тагын бер кат менә ир-егетләребезне җыеп, алар белән менә шушындый матур әңгәмә, җылы әңгәмә һәм бик тирән фикерле әңгәмә оештырырга уйладык. Саклаучы дигәндә ватан сагында торучыларны гына күз алларга кирәк түгел. Куркынычсызлыкны тәэмин итүче һәр хезмәткәрнең дә бәйрәме ул 23 февраль. Шуны исәптә тотып юл хәрәкәте иминлеге сагында торучылар үзләренең үрнәк тәртипләре белән юлларда сак йөрүчләрендә бәйрәм белән котлады. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре һәм юл хәрәкәте иминлеге оешмасы вәкилләре барлык машина йөртүчеләргә шушындый төс кайтара торган жилетлар бүләк итә. Получше вам всего наилучшего. Вот такой подарок вам. Необходимый жилет вам в автомобиль. Сейчас да, вот у меня на остановке. Да, понравилось, очень приятно даже. То, что так получилось. Спасибо большое. В аварийных ситуациях, чтобы ваш автомобиль никогда вас не подводил. И хотим подарить вот такой вот подарок, возвращающую жилетку. Используйте, пожалуйста, при вынужденной остановке. Надевайте, светитесь, будьте в безопасности. Сегодня мы хотим поздравить водителей, мужчин с наступающим праздником 23 февраля. Пожелать вам крепкого здоровья,
безопасных, безаварийных ситуаций на дорогах, чтобы ваш автомобиль никогда вас не подводил. И, конечно же, напомнить о правилах дорожного движения. Соблюдайте, пожалуйста, правила дорожного движения, скоростной режим, уступайте пешеходам и используйте всегда ремни безопасности. И хотим вручить вот такой очень нужный, световозвращающий подарок. Очень добрые, теплые чувства. Сегодня мы провели праздничную акцию, где поздравили водителей мужчин с наступающим праздником 23 февраля. Пожелали им крепкого здоровья, безаварийных ситуаций и, конечно же, напомнили о правилах дорожного движения. Данную акцию мы проводим ежегодно, и все водители остаются довольны. Арлята бүркітлер спорт-патриотик ойыны традицион рәуіште бір мейданшықта ең қию һәм шыдам кішілеріні жия. Бұл ялларда да шулай болды. 20 мектеп территориясында ватанны сақлаушылар күніне һәм ғаскерлеріні Афғанстаннан шығаруға 33 ел толуға бағышланған ярышлар узды. Уйыннарда шәһәрнең өстәмә белем бирү учреждениеләре һәм гомуми белем бирү мәктәпләре командалар катнашты. Барлыгы 12 команда иде. Арлята 2022 спорт-патриотик уйынын ачу тантанасында баш судья Сергей Игнатьев командаларны уйын регламенты белән таныштырды һәм маршрут битләре тапшырды. Командаларның бурычы 1 сәгать эчендә шикләнгән территориядә урнашкан 18 этапта төгәл биремнәрне үтеп, максималь балл җыю. Хәрби исемнәр этабында катнашучыларга сигнал билгеләрен, Россия Федерациясе кораллы көчләр хәрбиләренең погоннарын белү буенча сорауларга җавап бирергә туры килде. Снайпер этабында пневматик винтовкадан ату осталыгын күрсәтү бурычы тора иде. Граната ыргыту, зыян күрешүне күчерү, бау кишүе, суда коткару, булар барысы да кеше иминлеге һәм тормыш эшчәнлеге, хәрби хезмәт нигезләре, гамәли һәм физик әзерлек буенча белемне арттыру, сыйфат һәм осталык дәрәҗәсен тикшерү этаплары иде. Эти этапы все направлены на то, чтобы Бу этаплар барысы да экстремаль хәлләрдә һәм кораллы көчләрдә хезмәт итү өчен балаларның күнекмәләрен ныгытуга һәм тикшерүгә юнәлдерелгән. Уен инде традициягә әйләнде. Ул 2003 елдан бирле үткәрелә. Игра у нас проводится, это уже традиционная игра, и она проводится с 2003 года. Мондый чараларда балалар бердәм көчле коллективка берләшергә, биремнәрне үтәгәндә бер-берсенә ышанырга өйрәнәләр. Моны алар өчен җан атырга килгән әтиәннәр дә билгеләп үтте. За своего сына болею, за его команду. Команда «Исток». Улым өчен җан атырга килдем. Аның командасы өчен мондый чаралар ел саен үткәрелә. Бер генә елда калдырмыйбыз, катнашабыз, җиңәбез. Вот очень рады, ни один год не пропускаем, каждый год участвуем, выигрываем. Сегодня настоящий праздник для нас. Бүген безнең өчен чын бәйрәм. Миңа бу чара бик ошый. Элек без кичкенә чакта да бу этаплар буенча йөгердек. Хәзер балаларның ничек тырышуларын, бер-берсе белән ничек хезмәттәшлек итүләрен күзәтәбез. Взаимодействуют друг с другом. Җиңүчеләр дисциплинар штрафлары булмаган җыелган балаларның иң күп суммасы буенча билгеләнде. Яшьләргә үз сүзләрен әйтер өчен ни кирәк? Трибуна заманнары узды, алмашка социаль шелтәрләр килде дияр күбегез. Бу сүзләрдә хаклык бар. Ә менә бу хакта яшь буын үзе ни уйлый? Җавап киләсе сюжетта. Свое, үзебезнекеләр. Кулабызда узган беренче яшьләр фестивале әнә шулай атала. Аны скейтбординг белән шөгыльләнүче бер төркем Әлмәт яшьләре уйлап чыгара һәм бу идея районыбызның балалар һәм яшьләр идарәсе тарафыннан яклау таба. Шулай итеп, уртак сүзләр, уртак фикерләр берләштерелгән Әлмәтлеләр шимбә кичендә бергә җыелды. Биредә формаль булмаган, ягъни мәсәлән, күпчелек халык арасында тышкы кыяфәтләре яки эчке халәтләре белән аерылып торган бер төркем яшьләр җыелып иҗат һәм хобби темаларына аралаша алды. Цель это чтобы отдохнуть. Әлеге фестивальнең максаты бергәләп җыелышып аралашырга, ял итәргә һәм яшь энергияне файдалы юнәлештә эшкә җигәр өчен платформа булдырырга. Энергию, талантливых ребят и дать им площадку, платформу для реализации их идей. Я хочу просто показать, что я умею, чем я занимаюсь и из чего состоит моя жизнь. Әлеге Әлмәт егете үзен Женек дип таныштыра. Аңа 19 яшь. Женя әлеге фестиваль күргәзмәсенә үз эшен алып килгән. Аның телен аңлаучылар өчен биредә сылтамалар җитәрлек. Да, я начал рисовать с 2013 года после игры Getting Up, которая меня вдохновила. Игра направлена на граффити, то есть там можно управлять за человечка и рисовать граффити на стенах. После этого я увлекся, вдохновился этой игрой и начал рисовать и развиваться в этом плане.
Стрит-арт урамныкы буларак билгеле булган бер агымга караган сәнгать түре. Бу юнәлештә әлмәтлеләр шулай ук үсә. Егет-кызлар ясалган рәсемнәр кайчандыр төссез җитештерү биналарын коймаларына җан кертергә тырышса, бүген исә калабызда пәйда булган мураллар бәрабәренә дә вакытны бушлай уздырудан башкарылган эш сымагына кабул ителми. Һәр рәсемнең үз тарихы, асылы ярылып ята. Фестивальне оештыручылар кичәгә махсус кунак итеп Йошкар-Олада яшәүче яшьтәшләрен дә чакырган. Алар буш кул белән килмәгән. Үзләренең субкультурасы хакында үзләре уйлап чыгарган, төшергән һәм монтажлаган фильм алып килгән. Биредә ул киң аудиториягә беренче тапкыр күрсәтелде. Чынлыкта исә бу иҗат әсәре дә җан авазы. Үзеңне аңлаучылар булу бәхет ише. Тематик кичә фестиваль уздырылган урында шулай ук ут инсталляцияләре дә булдырылган иде. Граффити буенча мастер-класслар да узды. Әлеге яшьләр фестивален оештыручылар свои, ягъни мәсәлән, үзебезнекеләр дип аталган. Биредә иҗатка тартылган яшьләр үз фикерләрен белдерер өчен мәйданчык булдырырга тели. Әгәр дә мондый аралашу форматы башкаларның күңелләренә хуш килсә, аны кабатларга да мөмкиннәр. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Первое впечатление, вау, как необычно. Әлмәтлеләр заманча сәнгать әсәрләре белән таныша. Кышкы салкын җилле көн булса да, бүген Сарлы авылында бик кызу. Азнакайда авыл яшьләре ярыша. Поэтому я поддерживаю спорт и любой вид спорта, я думаю, что для всех нас важен, особенно сейчас такое время. Триатлон яхшы спорт әзерлеге таләп итә. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Урман күрәсен килсә, Әлмәт иҗтимагый үзәгенә рәхим ит. Биредә Казан кызы Зөһрә Сәләхованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Бу Татнефть компаниясе хәйрия фонды тарафыннан тормышка ашырыла торган зур проектның бер өлеше. Тукыма сәнгатенең заманча чыгылышы белән Рәдифә Нугманова да танышып кайтты. Зөһрә Сәләхова Казан кызы. Аңа 24 яшь. Кечкенәдән рәсем сәнгате белән шөгыльләнгән. Башкалабызның Fashion исемендәге һөнәри училищесында белем алган. Зөһрәнең кулы каләм тотмый. Ул Нәҗип ярдәмендә тукымаларга җан өрә. Әлмәтнең иҗтимагый үзәгендә оештырылган шәхси күргәзмәсендә аның кабатланмас кул хезмәтләрен күрергә була да инде. Ну, в принципе, я работаю только с текстилем. Вот недавно я начала работать с деревом. Вот вы здесь можете увидеть. Мин күбрәк тукыма белән эшлим. Шулай да агач белән дә кызыксынам. Биредә андый эшләремне дә күрергә була. Соңгы арада шәһәр тирәлегендәге предметларны да куллана башладым. Знаете, объектов из решетки, из мешковины, из дерева. Тоже найдено. Зөһрә туташның эшләре төрле чигеш техникасын кулланып ясалган аерым эпизодлардан тора. Мәскәүдән килгән дизайнерлар аларны бер җипкә тезеп, урман хасыл иткәннәр дә инде. Я когда в первый раз увидела работу, меня они очень вдохновили, поэтому я согласилась сделать такую выставку. Мин авторның эшләрен күргәч тә илһамланып эшкә алындым. Берничә көн инде биредә йөрим, бик күп фотога төшерәм. Килеп чыккан эшем бик ошый. Тирәлекне рәссамның эшләрен тулыландырырлык итеп ясарга тырыштым. Сделать такое легкое белое пространство, чтобы наоборот дополнить работы. Кемгә ничектер, ләкин миңа Зөһрә туташның урманы Тукаебызның урманын хәтерләтте. Биредә аллыгылы күбәләкләр дә, сабый белән күбәләк тә, бала да, бишек җире дә, шулай ук су анасы белән шүрәле дә бар. Кемдер бу рәсемнәрдә балачакның куркыныч төшләрен күрә, икенчеләре исә тамашачыларга тәкъдим ителгән форма белән соклана. Очень необычная выставка, и когда ты смотришь на какие-то инсталляции или на какие-то узоры, они сначала кажутся... Гадәти булмаган күргәзмә. Керүгә ук шундый фикер туа. Карый торгач, кайбер эшләр балачактагы куркуларыңны чыгара хәтта. Где-то действительно появляется, ты понимаешь, что вот это твой детский страх, который ты где-то испытывал. Это где-то чувство, там, когда тебе читали книгу перед сном. То есть вот эти вот моменты, они действительно появляются. И поэтому, первое впечатление, вау, как необычно. Московские коллеги поработали на славу. Подача, в общем, уникальная, интересная, красивая. И та атмосфера... Рәссамның эшләрен тамашачыга җиткерүдә Мәскәүдәге хезмәттәшләребез бик әйбәт тырышкан. Аларның эшләре бер-берен тулыландырып тора. Я думаю, что это еще, я могу назвать ее юной, потому что 20 с копейками это юность однозначно. Так вот, они помогли ей донести ее замыслы. Зөһрә Сәләхованың ачык күргәзмәсен Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 30 апрельгә кадәр күрергә булачак. Бу заманча сәнгать белән танышуга беренче адым ди оештыручылар. Алар төбәгебез халкын бу гаҗәеп дөньяга әкренләп алып керергә җыена. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә виртуоз пианист, композитор Кирилл Рихтер булып китте. Bir сәгатьлек авторлык программасында ул тамашачыларны кабатланмас хыял дөньясында ездерде. Күренекле фильмнар өчен язган саундтреклардан башлап, киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмаган көйләрне безнең иҗат төркемендә ишетеп калды. Мою любимую тему времени. С пространством не похоже, конечно. Но время я очень люблю. И она так и называется «In Time We Trust». Вакыт. Мизгелгә туктап калучы, мәңгелек кебек тоелучы һәм шул ук вакытта ком урынына агып китүче. Кирилл Рихтерның калабызга алып килгән концерт программасы вакыт хакында уйланулар. Ул аны без вакытка ышанабыз дип атай. Кирилл Әлмәттә беренче тапкыр бирегә ул аз билгеле һәм сирәк башкарыла торган пьесалардан башлап, күренекле фильмнарга язылган саундтрекларын да алып килгән. Лондон, Роттердам, Гамбург бу исемлеккә хәзер Әлмәттә өстәлде. Европа тамашачысы күңеленә юл ярган Кириллны биредә озак вакыт алкышлар белән җибәрми тордылар. Концерттан соң журналистларга биргән әңгәмәсендә пианист үз кичерешләре белән уртаклашты. Мне кажется, мы как-то все открыли сердце друг другу в самом финале. Вот, очень приятно было играть. Я на таком подъеме. Это очень хороший знак, потому что, значит, произошел какой-то обмен энергии. Не только мы отдали, но и нам что-то подарили. Это очень приятно. Бесконечно. Спасибо. Радифа Нуманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кыш җитезлек максатчанлык. Сарлы авылында Азнакай муниципаль районының 11-нче авыл спартакиадасы узды. Әлеге чара районның почетлы гражданины Татарстан Республикасы торак коммуналь хуҗалыгының атказанган хезмәткәре Расих Шакуров һәм Мәлбагыш мәктәбе физик культура укытучысы Әхдәс Әхтәмов истәлегенә багышланды. Кышкы салкын җилле көн булса да, бүген Сарлы авылында бик кызу. Чөнки спартакиада уеннары гөрләп бара. Бүгенге уеннарда районыбызның 27 командасы катнаша. Спорт бәйрәменең тантаналы өлешендә район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны сәламләп, ир-егетләрне ватанны саклаучылар бәйрәме белән тәбрикләде. Район үсешендә зур өлеш керткән алдынгыларга дәрәҗәле бүләкләр тапшырды. Спартакиадага авылны югары дәрәҗәдә әзерләгән өчен Сарлы авылы халкына авыл җирлеге башлыгы Марат Шариповка рәхмәт сүзләрен җиткерде. Яшьләребезгә бик зур рәхмәт. Алар инде чын авылыбызның патриотлары. Казаннан да кайтканнар, Мәскәүдән дә, Әлмәттән дә, Чаллыдан да кайтканнар. Шушы үземнең авылым өчен катнашам, җиңәбез дип, шундый үзебезнең авылда яшьләребез, яшь лидерларыбыз. Ярышлар спортның 15 төре буенча үткәрелде. Авылның төрле социаль объектларында бадминтон, өстәл теннисы, шахмат, гер күтәрү, мылтыктан ату һәм башка уеннар узды. Мәктәп яны территориясендә агач кисү, футбол уены узса, ык буенда чаңгыда ярыштылар. В данный момент наша команда пока в лидирующем месте, на втором месте. Җанатарлар бик актив, һәркем үз якыны, үз командасы өчен дәрт-дәрман көч биреп торды. Без үзебезнең җегетләребезне бик яратабыз һәм аларның җиңүләренә теләп калабыз. Ура! Күктәке авылыннан килгән Рәлиф Мирзакаев бүген кул көрәшендә җиңеп беренче урынны алды. Җанатарга аның белән бергә абыйсы һәм әнисе дә килгәннәр. Сабан туйлардагы беренче урыннарны алалар. Татарстан чемпионатында да катнашты, икенче урынны алды. Молодцы. Иң кызыклы ярышларның берсе аркан тартышу булгандыр мөгаен. Сарлы авылы халкына спорт бәйрәме бик ошады. Алар бу хакта үз фикерләрен җиткерделәр. Бик тырышлар әзерләнеп киләләр. Һәрбер сорын алырга итә инде. Менә үзем дә әйтәм бит инде. Бу бик кирәкле бәйрәм. Быел инде безнең 17 яшьләребез катнашты. Төрле урыннарга чыктылар, беренче, икенче урынга да чыктылар. Һәр елны без шушлай җиңүләргә ирешәбез инде. Һәм аларга инде бик зур рәхмәт. Районның агрария яшьләр оешмасы җитәкчесе Гөлназ Исламова Әгерҗе авыл җирлеге командасы составында катнаша. Ел сайын катнашабыз. Командабызда 20 кешебез бар диде ул. Безгә бит инде бер мөгъҗизалы әйбер дисәк тә була, үзебезнең ярышта, үзебезнең сынап карау. Авыл яшьләре бик шат, рәхмәт бик зур. Әгерҗеләр бүгенге бәйгедә лаеклы беренче урынны яулады. Премия 500 мең сумны тәшкил итә. Бик зур рәхмәтле бош ием үзебезнең авыл җирле спортсменнарга. Молодцы. Минем авыл җиренем сүзен какмалар, тыңналар, әзерләнделәр. Имлә шундый нәтиҗә. Мин аларга бик зур рәхмәтле. Беренче урын шулай ук Актүбә бистәсе командасына бирелде. Икенче урында Тымытык авылы,
3-нче урында Кәкре елга командасы. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. 19 февральда Әлмәттә индор триатлон дип исемләнгән триатлон буенча ярышлар узды. Мондый форматтагы ярышлар инде традициягә әйләнеп, узган сайын популярлаша бара. Ярышның ничек узуы хакында алдагы материалда. Катнашучыларга бассейнда 300 метр йөзәргә, 8 километр велотренажерда узырга һәм 2 чакрымга йөгерергә туры килде. Һәр катнашучы яхшы спорт әзерлеге һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Бу гаҗәп тә түгел. Мәсәлән, Надежда Ярамасова 28 ел чаңгы белән шөгыльләнә. Триатлон аның өчен хобби. Поэтому я поддерживаю спорт, и любой вид спорта, я думаю, что для всех нас важен, особенно сейчас такое время. Для поддержания здоровья. Надежда әйтүе буенча спорт физик яктан гына түгел, психологик сәламәтлекне дә яхшыртырга ярдәм итә. Я считаю, что триатлон все-таки это в первую очередь это выносливость. Минемчә, триатлон беренче чиратта ул кешедә чыдамлыкны арттыра. Чөнки башта йөзәргә, аннары велосипедта йөрергә һәм йөгерергә бик кыен. Без яшь буынны триатлонга чакырабыз. Привлекаем к этому виду спорта. Триатлонны максатчан уңышлы кешеләр спорты дип саныйлар. Дистанцияләрне эзлекле һәм тәнәфесләрсез узарга кирәк. Финишка җитәргә спортчыларга чыдамлык һәм бик яхшы физик әзерлек ярдәм итә. Триатлон безнең шәһәрдә зур популярлык казана. Биредә узган ярышта иң уңай шартлар тудырылган иде. Шулай да триатлон урамдагы спорт түре булып санала. Триатлон он больше, наверное, все-таки вид спорта, ну, такой уличный. То есть, когда в открытой воде ты проплываешь, проезжаешь на велосипеде, на шоссейном велосипеде. То есть там уже все-таки взаимодействие с техникой, с асфальтом, ветер, очень много там рельеф и так далее. То есть здесь условия максимально, ну, как сказать, одинаковые у всех. Ярышлар нәтиҗәләре буенча хатын-кызлар арасында Ярамасова Надежда, Динә Хөсәенова, Марина Данилова призлы урыннар алдылар. Иратлар арасында иң яхшы вакыт Әнүзәр Юнысов, Альберт Исхаков, Александр Егоровта. Финишта барлык катнашучыларга истәлекле футболкалар тапшырылды. Татарстан дәүләт автоинспекциясе бүген һәм иртәгә һава торышының начараюы турында кисәтә. Синоптиклар көчле кар, буран, күз күреме 1000 метрга кадәр, һаманнан да кимрәк, һәм җилнең тизлеге секундына 18 метрга кадәр җитәргә мөмкин дип кисәтәләр. Юлларда кар көртләре һәм бозлавы көтелә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.